Сәлам дуслар, минем исемем Фәридә. Белгәнебезчә, күз докторына бару һәм күзне тикшертү еш үтәлә торган процесс. Шуңа күрә без бүген күз докторына барганда кулланыла торган сүзләрне карап үтәрбез. Рәхим итеп, тыңлагыз. Күз табибына барганда иң беренче чиратта күзне тикшертәләр. Инглизчә ул eye exam була. Көндәлек тормышта күз докторын eye doctor дип йөртәләр, ләкин аның тагын ике атамасы бар. Беренчесе optometrist, икенчесе ophthalmologist. Сүзләрнең аермасы шундый: optometrist күзләрне тикшертә, инде ophthalmologist исә күз табибы, үз вакытында медицина өлкәсендә укыган була һәм шулай ук аның күзгә операция ясарга рөхсәте дә бар. Күз докторына барганда, күз диаграммасына карап, eye chart, төрле зурлыктагы булган хәрефләрне уку карала. Күзегез яхшы күрсә, 20/20 vision дип әйтәләр. 20 саны бу очракта 20 футка туры килә һәм инде метрга күчерсәк 6 метр тирәсе була. Әгәр дә сездә 20/20 vision булмаса, ягъни күзләрегез начар күрсә, сезгә күзлек, glasses яисә линзалар, contact lenses кияргә тәкъдим итәчәкләр. Кайсы бер кешеләр төрле төстә булган линзалар кияргә яраталар. Инглизчә ул color contacts дип атала. Күз белән проблема булганда кеше я ерактан, яисә киресенчә якыннан күрмәскә мөмкин. Әгәр дә ул ерактан күрми икән, аны nearsighted дип атыйлар. Әгәр дә якыннан күрми икән, farsighted була. Олы кешеләрдә еш була торган очрак, мәсәлән, аларның бер күзе ерактан күрми, икенчесе якыннан. Ул вакытта аларга төрле пыялалы күзлек бирәләр. Инглизчә ул күзлек төре bifocals дип атала. Bi ике дип тәрҗемә ителә. Димәк, андый кешеләргә ике төрле линзалы күзлек тәкъдим итәләр. Тагын күз белән бәйле бер проблема – астигматизм. Инглизчә шулай ук яңгырый дип әйтергә мөмкин. Astigmatism. Шушы проблема булу нәтиҗәсендә кешеләр ачык күрү сәләтен югалта башлыйлар. Аны рәтләр өчен кешеләр махсус операция ясаталар. Инглизчә laser surgery дип атала. Шуның белән дәрес тамам, дуслар. Әлеге дәресне файдалы дип табыгыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Сау булыгыз.